Корамалы аучылык хуҗалыгы янәдән кунаклар кабул итә. Балалар квадроциклга тагылган вагонга утырып табигатьне күл буен күзәтәләр. Зур кызыксыну белән кыргый җәнлек сыннарын карыйлар. Изге күңелле Риф Әхмәтҗанов ел саен физик мөмкинлеге шикле балаларны үзенең хуҗалыгына җыя. Кармалинская охотка всегда их ждет. Вот. Они с удовольствием приезжают к нам, отдыхают, катаются на лодках, гуляют, смотрят зверей, чучелов по территории. Знакомство с природой. В охотхозяйство мы собрали детей с ограниченными возможностями и детей из многодетных семей. У нас это уже 15-й раз. Мы собираемся здесь для того, чтобы провести мероприятие именно на природе. Физик мөмкинлеге шикләнгән балалар өчен мондый очрашуның әһәмияте зур. Алар бик теләп уеннарда катнашалар, аралашалар. Тимур Тимофеев биредә беренче тапкыр ял итәргә әнисе белән килгән. Бәйрәмне оештыручыларга рәхмәтләре зур. Бик Безнең балалар инде барыбер дә күбрәк внимание алырга кирәк. Шуңа күрә ташламаган өчен безне бик зур рәхмәт. Теләге булганнар бергәләшеп көймәдә йөзделәр, яраткан геройлары белән истәлеккә фотога төштеләр. Баллы мамык белән сыйландылар. Бәйрәм ахырында истәлекле бүләкләр дә алдылар. Иң мөһиме бу чарада уңай хис кичерешләр, күтәренке кәеф һәм яңа дуслар табу мөмкинлеге. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.